Türkiye Boşkası Ankara'da 14 saat isemsiz muhtaram tomşar. Bugün 2025 yılının 14 mart Cuma gün. Siz turdan efirde Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşarını tanıysınız. Bizning programma 19 metrlik kıska dolqinning 15360 kHz ışığından 42 derece gün çıgış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapkır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna qo'shimtasidan Voice of Turkey What East radio kanalidan topshila. Topshuvimizning bugungi charalishunda so'nggi xabarlardan so'ng Niga Shenki programmasi bilan qiziqli temalar yozmasini taqdim etamiz. Topshuvimizni Qur'oni Karimning Shura surasining 20 olib 23 qadargi oyatlari bilan boshlaymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور صدق الله العظيم. Rahman ve Rahim bo'lgan Alloh ismi bilan. Oxirat ne'matlarini tilagan, Allohga ixlos ibodat qilgan kishining ulushini orttiramiz. Dunyo moli tilaganga da mo'llik beramiz, lekin unga oxiratda ulush bo'lmas.
Әллә соң аларның Аллаһ рөхсәтеннән башка бер дин алып килгән илаһлары бармы икән? Әгәр дә кичектерү сүзе булмаса иде, аларның язмышы шундук хәрителгән булыр иде. Һичшиксез залимнәргә җан өтүче газап биреләчәк. Кылган яманлыклары үз башларына төшкәч, залимнәрнең куркудан ничек калтыраганнарын күрәсең. Иман китереп, игелек кылганнар җәннәт бакчасында булыр. Раббы янында алар теләгән бөтен нәрсә булачак. Бик бәхет менә шул булыр. Аллаһның иман китереп, игелек кылган кулларына вәгъдә иткән нигъмәте шушы булыр. Әйт син, эй Мөхәммәд, мин бу эшләрем өчен сездән кардәшлек мәхәббәтеннән башка һичбер түләү таләп итмәмен. Игелек кылган кеше артыгы белән саваплы булыр дигән. Шик юктыр ки, Аллаһ ярлыгаучы, шөкер иткәннәргә савап бирүчедер. Мөхтәрәм җыр, сез Коръән Кәримнең Шура сүрәсенең 20-нче алып 23-нче кадәрге аятларын һәм ачыклауларын тыңладыгыз. Türkiye avazı dokunlarında соңгы хәбәрләр. Türkiye Сәүдә министры Ömer Bolat Киевкә саган сәфәре вакытында Türkiянең Украинаның сугыштан соң яңадан төзекләндерелүенә ярдәм итү өчен эшчәнлегенә башлавын игълан итте. Төрек подрядчиклары һәр ике илнең дә 10 миллиард долларлык сәүдә күләмен максат иткән зур күләмле яңадан төзекләндерү проектларын үзенә алырга әзер. Сәүдә министры Ömer Bolat Украина илбашы Володимир Зеленский белән иренең яңадан төзекләндерү барышын бәйләүләрен, ике яклы сәүдә күләменең 10 миллиард долларга җиткерелә алыну өчен ясалачак адымнарны карап чыгауларына искәртеп узды. Ömer Bolat социаль медиадан ясаган белдерүндә Авыл һәм урман хуҗалыгы министры Ибрахим Юмаклы һәм янындагы вәкиллек белән бергә кичә Киевта очрашулар үткәрүләрен белдереп, төрек фирмаларының һәм сәүдә һәм дә капитал салу нисбәтеннән Украина белән хезмәттәшлекләрен дәвам иттерәчәкләренә басым ясадык дип җиткерде. Хамас Газадагы хәзерге утны туктату килешүен читләтеп үтү өчен проектлавын әйткән яңа тәкъдимнәр мәсьәләсендә бурчуларын җиткерде. Сөтче Хасем Касым Дохадагы арадашчылар белән сөйләшүләрнең дәвам итүен белдереп, төркемнең даими утны туктатуны тәэмин итү мәсьәләсендәге тәвәккәллегенә басым ясады. Хамас Израильнең Газадан һәм Филадельфия коридорыннан тулысынча чигенү мәсьәләсендә катгый. Фәкать Касым Израиль көчләре һөҗүмнәрен дәвам иттергән очракта Хамасның халкыбызны саклаудан башка бер сайлавы булмаячак дип кисәтте. Яһуд активистлары миграция рәсмиләре тарафыннан кулга алынган Колумбия университетындагы протест лидеры Махбуд Халилнең азат ителүен таләп итеп, Нью-Йорктагы Трамп Тауэр фойесында җыелды. Махбудны хәзер үк өйгә китерегез шигырьләрен әйтүче протестчылар Трампның укучы яшьләрнең активлыгына каршы басымын гаепләде. Америка Кушма Штатларында легитим калучы Халил бернинди гаепләү булмавына карамастан депортациялау куркынычы алдында тора. Катар илнең хроник электр проблемасын җиңеләйтүне максат иткән Үрдүн, Йордания аша Сурияга табигый газ җиткерү гамәлен башатты. Катар үсеш фонды баштарак көненә 2 миллион куб метр газ тәэмин итәчәк һәм 400 мегаватт көч эшләп чыгарачак. Сурия рәсмиләре проектның электр белән тәэмин итүне бер көндә 2 белән 4 сәгатькә арттырачагын, көндәлек тормышны яхшыртачагын һәм төп тармакларга булышлык итәчәген белдерә. Türkiye авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Трампның сәүдә сугышы Төньяк Америкада реакцияларга юл ачты. Дональд Трампның соңгы тарифлары Канада һәм Мексика товарларының 25% Төньяк Америкада сәүдә киеренкелеген көчәйтте. Бизнес лидерлары икътисади төшү турында кисәттеләр. Канада һәм Мексика
үч алу чараларын карыйлар, эшсез калудан һәм чыгымнар артудан куркалар. Тәнкыйтьчеләр әйтүенчә, Трампның сәүдә политикасы Америка куш башларын изоляцияле һәм тәэмин итү чылбырын буза, бирәктә автомобиль сәнәгатендә. Глобаль базарлар инде хәзердән үк тискәре реакция биргәнлектән белгечләр арта баручы салымнарның рецессиягә китерү мөмкинлеген кисәтә. Кыргызстан белән Таҗикстан арасында якынча 4 ел элек туктатылган очкыш сәфәрләре Душанбе, Бишкек рейслары белән яңадан башланды. Кыргызстан һава мәйданнары акционерлык şirketi матбугат сүзчесе Алена Хоменко социаль медиа аккаунтыннан Таҗикстан һава юлы şirketi Сомон Эйргә бәйле Душанбедан хәрәкәт иткән очкышның Мадас халыкара аэропортына угышлы рәвештә төшүен белдерде. Ике ил арасында шик буе килешмәүчәнлеге аркасында яшәнгән кораллы бәрелешләрдән соң Кыргызстанның Таҗикстан ватандашларына илгә керүдәге чикләүләр аркасында Душанбе, Бишкек арасындагы учышлар 2021 елның май айында туктатылган иде. Кыргызстан хөкүмәте 2021 елның июнь айында Таҗикстан белән шик буен шу исәптән һава шигендә рәсми рәвештә япкан иде. Türkiye İktisadi Hizmetleşlik hem Үсеш Uyuşması әгъзалары арасында 2024 елның соңгы чирегендә 1,7% белән иң тиз үскән ил булды. Uyuşma G20 илләрендә 2024 елның соңгы чирегендә кагылышлы икътисади үсеш саннарын ачыклады. Буның нигезендә G20 илләрендә икътисад телгә алынган шушы чирек базасында 0,9% үсеш күрсәтте. Төркия бу чорда 1,7% белән иң тиз үсеш алган, иң тиз үскән G20 иле булса, Төркиядән соң 1,6% үсеш белән Кытай һәм Һиндстан, 1,2% белән дә Индонезия килә. Бактарым тоғышарсыз Түркия авазы дулкынларында соңгы хәбәрләр тыңладыңыз. Тәмәке тарту, спиртлы эчемлекләр куллану, симезлек. Безнең сәламәтлегебезгә буларның никадәр куркыныч тудыруын барыбыз да беләбез. Әмма тагын да хәтәррәк нәрсә барын беләсезме? Ялгызлык. Ул безнең һәрберебез кайчандыр тойган кичергән нәрсә. Бүгенге гипербәйләнешле дөньяда гаҗәп кеше үзен ялгыз хис итә. Халык арасында да, хәтта актив социаль тормыш белән яшәгәндә дә үзеңне ялгыз итеп тоярга мөмкин. Тормыш кырган яки күп кешеле гаиләдә яшәсәң дә, үзеңне күренми торган кеше кебек хис итәргә мөмкин. Әйтерсең лә сине аңлаучы беркем дә юк. Бүгенге тапшыруда ялгызлык тудырган куркынычлар һәм аны гади хистән тагын да хәтәр кылган факторларга тукталабыз. Ялгызлык ул моңсу булу яки ялгыз калу гына түгел. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы мәгълүматларына караганда, бу бөтен дөньяда миллионлаган кешегә йогынты ясаучы, көннән-көн арта барган җәмгыять проблемасы. Нәтиҗәләре дә бик җитди. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы ассызыклавынча, ялгыз кешеләрнең үз-үзләренә кул салу ихтималы югарырак. Аларның йөрәк авыруы, инсульт, борчылу һәм депрессиягә дучар булу риске да югары. Кайбер тикшерүләр ялгызлыкның йөрәк кан тамырлары авырулары куркынычын 30%-ка арттыруын күрсәтә. Күпләр ялгызлык тик карт кешеләргә генә йогынты ясый дип уйласа да, ялгызлык кешенең яшенә яки чыгышына карамастан барлык кешеләргә дә тәэсир итә. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы тикшерүләре күрсәткәнчә, өлкән яшьтәге кешеләрнең 4тән 1 үзләрен җәмгыятьтән аерылган итеп хис итүен әйтә, ягъни картларның 25% шундый хәлдә. Шулай ук дөньяда яшьләрнең 5-15% үзләрен социаль җәһәттән аерым ялгыз итеп хис итә.
Бу саннар шунында тагын да югарырак булырга мөмкин. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы белдергәнчә, ялгызлыкның шын тәэсире тагын да начаррак була ала. Сәламәтлек саклау белгечләре ялгызлыкны дөньяны тиз арада юкка чыгара торган тавышсыз пандемия дип атыйлар. Тикшерүләр күрсәткәнчә, социаль бәйләнешнең булмавы башка билгеле риск факторлары белән чагыштырганда иртә үлем рискын тиң яки аннан да югарырак дәрәҗәдә арттыра. Иң начары шунда ялгызлык ул буш процесс. Кешеләр үзләренә кирәкле ярдәм алмаса, алар җәмгыятьтән тагын да күбрәк читләшергә мөмкин. Мәсәлән, урта мәктәптә ялгызлык кичергән яшьләрнең университетка керү теләге булмаска мөмкин. Шулай ук үзен социаль җәһәттән бәйләнешсез, ялгыз хис иткән кешеләрнең эштә нәтиҗәлелеге дә түбән була ала. Мәктәпне ташлау яки эштән чыгару бу кешеләрне тагын да ялгызлаштыра. Ялгызлык мәсьәләсендә нәрсә эшли алабыз соң? Узган ел Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы сәламәтлеккә җитди янау буларак ялгызлык белән көрәшү өчен социаль бәйләнешләргә кагылышлы яңа комиссия төзеде. Киләсе 3 ел дәвамында комиссия бу мәсьәләне чишүнең иң нәтиҗәле юлларын эзләячәк. Комиссияның тәкъдимнәрен көткәндә инде ярдәм итә ала торган расланган адымнар да бар. Социаль медиада үткәрә торган вакытны киметү һәм даими физик хәрәкәт, йөрү, йога яки фитнес дәресләрендә катнашу рухи халәтебезне сизелерлек дәрәҗәдә яхшырта ала. Үз үзебезгә карата мехрибанлы булу да мөһим. Ялгызлык ул киң таралган тәҗрибә һәм бу тойгыларны хөкемнәр чыгармыйча хис итү нормаль. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы ассызыклавынча, социаль бәйләнеш эш урынында, мәхәлләдә яки җәмгыятендә башкалар белән никадәр якын булуың белән бәйле. Ягъни социаль бәйләнеш бары тик сон ягыннан гына кешеләр белән аралашуны түгел, ә ул кешеләр белән эмоциональ яктан да күпме дәрәҗәдә бәйләнештә булуыбызны үз эченә ала. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы белдергәнчә, кешеләрнең үзләрен якын хис иттергән социаль мөнәсәбәтләр урнаштыру ялгызлыктан котылу өчен мөһим фактор. Белгечләр көндәлек тормышыбызга күрше яки бариста белән кыска гына әңгәмәләрне кертергә тәкъдим итәләр. Гаилә һәм дуслар белән бергә булу да файдалы. Телефоннан сөйләшү, язышу яки видеолы күрешүләр сезгә үзегезне ялгыз хис итмәскә ярдәм итә ала. Шулай ук яңа кешеләр белән танышу өчен клубларга, курсларга яки иҗтимагый чараларга йөрегез. Үз ихтыяры эшләү дә социаль изоляциядән котылу өчен шәп юл. Ул сезгә максат хисе генә биреп калмый, яңа кешеләр белән танышу мөмкинлеге дә тудыра. Ләкин әгәр ялгызлык хисе дәвам итсә яки мөнәсәбәтләрегез сез теләгәнчә түгел дип уйлыйсыз икән, эшкә керешү бик мөһим. Терапия һәм киңәш бирү кебек психологик ярдәмнең нәтиҗәле икәнлеге расланган һәм әгәр үзегезне ялгыз хис итәсез икән, ярдәм сораудан читенсенмәгез. Кешеләр белән бәйләнеш элемтә сәламәтлек өчен бик мөһим. Ялгызлык билгеләрен танып, җәмгыятебез белән бәйләнештә торып, без бу тавышсыз пандемияның йогынтысын киметә алабыз. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Тыңлаганыгыз өчен рәхмәт һәм киләсе очрашуга кадәр элемтәдә калыгыз. Бу подкаст Сильвия Чевертның Терәтте вортагы мәкаләсеннән әзерләнде. Нигә? Чөнки Хөрмәтле тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда тискәре хис тойгы белән тулган сүзгә тукталырбыз. Ул да булса курку. Куркуның биологик һәм психологик сәбәпләре һәм аның безнең тормыштагы урыны турында сөйләгәндә, без билгеле бер нәрсәдән куркуга түгел, гомумән курку төшенчәсенә игътибар итәрбез.
Курку ул кешеләрнең генә түгел, башка тереклек ияләренең дә яшәвендә һәм кыенлыкларны җиңүдә мөһим роль уйный торган реакция. Нигездә курку организмның куркыныч хәлләргә әзерлеген тәэмин итә. Мондый реакция куркыныч янаган очракта тиз арада чаралар күрергә мөмкинлек бирә. Курку табигый саклану механизмы һәм җан ияләренә куркыныч ситуацияләрдән качарга ярдәм итә. Куркабыз, чөнки яшәргә телибез. Куркыныч янаганда организмда төрле реакциялар күзәтелә. Мәсәлән, адреналин һәм норадреналин кебек стресс гормоннарының бүленеп чыгуы белән йөрәк тибеше арта. Тиз тибүче йөрәк организмны тиз рәвештә кислород һәм туклыклы матдәләр белән тәэмин итә. Шул рәвешле энергияны кулланырга әзерли. Шулай ук курыккан вакытта мускуллардагы киеренкелек тиз хәрәкәтләнергә мөмкинлек бирә. Тирләү дә тән температурасын тәртипкә кертә. Курку төркемдәге кешеләрне куркыныч турында кисәтә һәм төркемдәге хезмәттәшлекне арттыра. Куркыныч янаганда кешеләр бергә эш башкаралар, уртак рәвештә хәрәкәт итәләр. Бу вазгыять табигый тормыш өчен биологик саклану булып тора. Курку безне физик һәм эмоциональ яктан биләп ала. Җәмәгатьчелек табигый яисә кешеләрдән килүче куркынычлар алдында бердәмлек җепләрен ныгыта. Сүз биологик күренеш булган курку турында бара. Психология һәм фәлсәфә өлкәсенә керүче күбрәк борчылу дип аталучы вазгыять түгел бу. Шиктән тыш һәм даими курку очраклары борчылу кебек психик сәламәтлеккә дә китерә ала. Нигә? Чөнки Мактарам тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2дә 19 метрлык кыска толкынның 15360 кГц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьне белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яшьнәре белән 3 тапкыр w.trt.net.tr янсызык татарча интернет сәхифәсе аша вот West радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән сау булашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.